Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Чаллыда 4 меңгә якын җинаять эше һәм 8 меңгә якын административ эш кузгатылган. Эчке эшләр министрлыгы тагын нинди яңалыклар ясады? Балаларга хатлары һәм рәсемнәре өчен рәхмәт белдерде. Хәрби хезмәткәр мәктәп укучылары белән очрашты. Bir ел эчендә Чаллыда 50 килограммга якын наркотик тапканнар, 300дән артык мигрантны куып чыгарганнар, бәлих булмаганнар арасында җинаятләр саны 20%-ка арткан. Бу хакта Эчке эшләр министрлыгының Чаллы шәһәре буенча идарәсе башлыгы вазифаларын башкаручы сөйләде. Хукук саклаучылар шәһәр советы утырышында тагын нинди темалар буенча фикер алышканын Лилия Гатина белде. Барлыгы 1 ел эчендә Чаллыда 4 меңгә якын җинаять эше һәм 8 меңгә якын административ эш кузгатылган. Кылынган хукук бузулар турында мөрәҗәгатьләр саны 10 меңгә диярлек арткан. Җинаятләрне ачарга видео күзәтү камералары ярдәм итә. Имин шәһәр системасына 6,5 камера тоташтырылган. Все это позволило снизить уровень уличной преступности на 11%. В их числе меньше совершено причинение тяжкого вреда здоровью, грабежей, краж различного имущества, угона автомашин. Как показала практика, надо только записи видеонаблюдения является основой для дальнейшего привлечения виновных к уголовной ответственности. Гомумән алганда, Чаллыда җинаятьчелек дәрәҗәсе 17%-ка кимегән һәм 10 мең кешегә 130 очрак тәшкил итә. Бу күрсәткечкә интернетта җинаятләр санын киметү хисабына ирешелгән. При этом на 5% увеличилось количество убийств, на 46% разбойных нападений и на 7% квартирных краж. По-прежнему жители города продолжают попадаться на уловки мошенников. Ущерб, причиненный их действиями, составил около 700 миллионов рублей. 1 ел эчендә наркотик һәм психотроп матдәләр кертүче 5 канал ачыкланган. Безнең шәһәргә килүче чит ил гражданнары темасында игътибарсыз калдырмадылар. Хәзерге вакытта миграция исәбенә 22 меңнән артык чит ил кешесе куелган. В отношении 303 иностранцев должностными лицами органов внутренних дел принято решение о выдворении за пределы Российской Федерации. Иностранными гражданами за территорией города совершено 76 преступлений. В их числе существенно увеличилось число преступлений, связанных с незаконным хранением наркотических средств. Таких было 22, дача взятки 16. В отношении иностранных граждан совершено 15 преступлений. В основном это имущественные преступления. Выявлено 31 преступление, связанное с организацией незаконной миграции. Тагын бер кискен тема булып, яшүсмер җинаятьчелеге кала. Бәлик булмаганнар тарафыннан кылынган хукук бузулар саны 89 очрактан 107гә кадәр арткан. Җинаятләрнең төп төрләре урлау, талау, наркотикларның законсыз әйләнеше белән бәйле. Шәһәр советы утырышы вакытында автокала башлыгы тагын бер тапкыр 2026 елның шәһәр өчен әһәмияте турында искә төшерде. Большое количество массовых мероприятий планируется провести в городе. Поэтому обеспечение охраны общественного порядка в местах массового пребывания людей, граждан, детей – задача номер 1. Поэтому все, что определено было министром, руководством города, оно, безусловно, должно выполняться. Исегезгә төшерәм, 2026 елда шәһәр 2 юбилей датасын Чаллы шәһәренә нигез салынуга 400 тулуны, шулай ук беренче КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуны билгеләп үтәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балаларга хатлары һәм рәсемнәре өчен рәхмәт белдерде. Брюс хушаматлы хәрби хезмәткәр Новотроицк урта мәктәбенең 1нче сыйныф укучылары янына барды. Ул балалардан посылкалар алган һәм аларга рәхмәт әйтергә булган. Укучылар аңа сорауларын бирә алды, сугышчы белән аралаштылар, шигырьләр сөйләделәр, тагын хатлар язарга вәгъдә иттеләр. Очрашуда безнең төшерү төркеме дә булды. Письма, которые вы пишете, рисуете в рисунке, нам очень приятно. Брюс кушаматлы хәрби хезмәткәр кулында балаларның хатлары һәм рәсемнәре Новотроицк урта мәктәбенең 1нче сыйныф укучылары аларны декабрь аенда әзерләгән. Алар хатларының барып җитүен һәм алар белән очрашуга сугышчы киләчәген дә белмәгән. Ә сугышчыны укучылары башка хәрби хезмәткәрләр һәм волонтерлар кебек үк герой дип саный. Моя мама служила, давала еду военным на СВО, чтобы они хорошо воевали. И у моей мамы 2 медали. Я считаю наших военных героями, потому что они защищают нашу родину
и очень смелые. Сыйныф җитәкчесе сөйләгәнчә, алар хатларга үз исемнәрен язарга карар иткән. Шулай кайсы мәктәптән, кайсы торак пункттан икәннәрен дә өстәгәннәр. Урта класслар, анда безнең инде төрле ярдәм, җылы киемнәр, җылы носкилар, әйберләр җыялар. Кече класслар инде, булар кебек, алар хатлар язалар, рәсемнәр ясыйлар. Һәрвакытны без үзебезнең җегетләребез белән, СВОда булган җегетләребез белән очрашып торабыз. Хәзер берүз кушаматлы хәрби хезмәткәрнең дә кайтуын көтәләр. Контрактны ул 2025 елда имзалаган. Моңа кадәр 2022 елның июленнән ул гуманитар ярдәм җыйган һәм шәхси үзе алгы сызыкка илткән. Барлыгы 60-тан артык сәфәр, йөк составында квадрокоптерлар, тепловизорлар, техника, рэп установкалар һәм башкалар. Ират махсус хәрби операция катнашучылары сафларын тулыландырган. Люди там, как бы русские, православные, они уже говорят «Алга». Я говорю, что «Алга», ребята? Они говорят «Алга». И вот как бы все вперед, вперед. Они даже знают, что у татаров заднего хода нет. Не пожалел, я все осознанно, все решительно. Собрался, поехал. Все, прошел обучение. Ну, я уже готовился к этому. До этого проходил обучение частные. Ну, собрался и поехал. Сделал шаг такой вот. Мне нравится все там. Буду служить. Берүз кушаматлы хәрби хезмәткәр инде алгы сызыкта һәм әлбәттә алар бары тик алга бара. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Әтиләр көне берләштерә торган чара 2022 елдан Чаллыда шундый исемдәге проект гамәлгә ашырыла. Башта ул Үзәк район территориясендә яшәүче махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре өчен генә исәпләнгән иде, әмма хәзер ул зур колач алды. Акциянең асылы шунда ки, сугышчыларның балаларын кинотеатрга мультфильм премьерасын карарга чакыралар. Балаларга татлы ризыклар бүләк итәләр. Счастья, здоровья и большой-большой удачи всем! Хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрен менә шулай каршы алдылар. Балаларның йөзләрендә шундук елмаюлар күренде. Кайберәүләр бу мизгелләрне истә калдырыр өчен хәтта фотога да төштеләр. Сугышчыларның туганнары әйтүенчә, әтиләр көне алар өчен традициягә әверелгән. Алар аны һәр вакыт көтәләр, бигрәк тә балалар. Балалар көттеләр бу көнне, без дә үзебез дә көттек. Бу бит инде кеше янына чыгу, бүтән военнослужащий балаларны күрү. Бик зур рәхмәт чакырган өчен. Бүген мин 3 бала белән килдем. Карарга кинотеатрдан Снеговик мультикны. Безнең кайфыбыз бик яхшы. Без аны көтеп алып килдек. Балалар белән бергә карарга дип. Без бик шатбыз монда килүебезгә. Әтиләр көнне хәрби хезмәткәрләрнең 300 баласын чакырганнар. Кинотеатрга Чаллыдан гына түгел, Тукай районыннан да килгәннәр. Шуңа күрә аларга хәзер иң зур залны бүлеп бирәләр. Сеанс башланыр алдыннан һәр балага татлы ризыклар өләшәләр. Сегодня уже у нас вошло в традицию. Вы видите, регулярно мы проводим фильмы, мультфильмы показываем для детей. Это их, вот, как они сами говорят, это их сближает. Это они чувствуют какую-то семейную такую атмосферу, когда все вместе. Детки разных возрастов, то есть это надо, чтобы и фильм понравился как трехлетним деткам, так и постарше, то есть уже подросткам. То есть к выбору фильма изначально начинаем подходить уже за 2, 3, 4 недели, бывает, уже рассматриваем, какие фильмы мы можем им показать. Киләсе әтиләр көне апрельдә булыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.